Үзе шибер, үзе бик талантлы Нәфисә Хайруллина бездә бүген қонақта. Сәлем. Сәлем Гөлүсе. Сезгә комплиментларны бик еш әйтәләрдер. Әйткәлиләр, әлбәттә бу миңа бик Рәхәт. бар. Не скрою. Ниндидер җылылык була. Шимдә. Кызларга комплиментлар һәрвакыт кирәк. Әлбәттә тамашачыдан ишеткәч, димәк, онытмыйлар, яраталар. Нәфисә Казанлыларны сөендереп, Казанга кайтты. Шулай бит һәм бик тиздән Тинчурин театрында яңа спектакльдә төп рольне башкарачак. Менә бу ничегрәк килеп чыкты? Biz Айдар белән кино төшерергә уйладык. Илгиз сценарий да яза башлады. Шуннан biz Айдар белән Мәскәүдә очраштык та. Нәфисә ди, миңа менә театр бирергә уйлыйлар, җитәкчелек итәргә Тинчурин театры. Тор. Кызык. Ә син каршы булмассыңмы? Без башта шул темага Луиза турында спектакль куйсак. Юк. Миңа тамашачы бик еш яза, Нәфисә, неужели бүтән кайтмассың? Хәтта бер спектакльгә мәйтәм Айдар килергә әзер. Ирегез ничек кабул итте? Ирем миңа гел әйтә иде. Сине монда яраталар. Элемтәләреңне өзмә. Син монда йолдыз. Мәйтәм, хәзер инде мәйтәм, йолдызмы, юкмы? Миңа Айдар тәкъдим ясагач, здорово. Здорово диде. Айдар минем өчен бик зур талант, ул миннән бик хөрмәт итәм. Фәрит Рафкатович аны бездән соң ул курсны алды. Минем Айдарга бик зур өметләр юлыйм. Айдар булгач мин курыкмыйм. Менә бу бина сезнең өчен бик кадерле бина, шулай бит. Беренчедән, әниегез монда бик күп еллар хезмәт куйган һәм сез дә шушы театр баласы. Ул сезнең өчен зур мәктәп дип әйтергә кирәк. Минем икенче йортым. Хәзер килеп кергәч, бу бинадан нинди хисләр алдыгыз? Ул әле дә шундыймы? Әлбәттә ул үзгәрде. Начарга үзгәрде дип әйтә алмыйм. Ул хәзер икенче төрле. Анда икенче төрле атмосфера. Мине бик җылы кабул иттеләр актерлар. Нәфисә, без сине көттек, белдек. Бәлки безнең труппага керерсең ди штатка. Мәйтәм, Мәскәү, семья. Алай була алмас. Без бик шат дип әйттеләр. Камаллылар ничек кабул итте бу мәгълүматны? В шоке булдылар. Ләкин минем өчен шатланалар. Ура! Наконец дип әйтәләр. Сине сагынабыз дип әйтәләр. Ешрак кил дип әйтәләр. Үзегезнең рольләрегезне сагынасызмы? Үземнең рольләрем алар турында уйлыйм. Менә булай уйлар, менә булай уйнар идем, менә хәзерге силу возрасты, наверное. Булай, бу үткән этап. Алга карарга кирәк.